Мен сізге қысқаша информация өткізгім келеді. Театр қонақханасы жай айларында қысқа каникулға кетеді. Демек, біз сіздің белән сентябрь айында қабат очрашачакбыз. Кайчан, кайсы көннән, кайсы вакытта булсын, китапханә сайтыннан, Камал театрының сайтыннан һәм Тормыш яшәеш чалышы дигән контакт группалардан карап белешә аласыз. Бүгенге кичәне әзерләгәндә Камал театры администрациясына зур рәхмәт белдерәсе килә. Камал театрының маркетинг бүлегенә Гөлназ Хасанова, шулай ук бер төркем Камал театрының артистларына, музыкаль бизәлешләр өчен рәхмәтне белдерәсе килә. Шулай ук кадерле тамашачылар, кадерле дуслар, сезгә дә рәхмәтебезне белдерәбез. Равиль әйткәндәй, җәйнең нинди матур көннәре булса да, кояш урамга тартса да, бакчага тартса да, әлеге очрашуларга килергә вакыт тапкансыз икән, димәк, әлеге очрашулар кирәк, димәк, аларның әле Равиль әйтмешчә китапханәдә яши, укучылар да барсыда яши. Бик зур рәхмәт.